Тапшырының алдағы құтлау сәләмен біз Қабат Галимов Нил Хусейн улына юллыйбыз. Бу юлы аны бар сыйныфташлары бергә җыелып, матур юбилее белән құтлап, үз теләкләрен җиткерәләр. Безнең якын дустыбыз 1963 елның 22 мартында гаиләдә 5 малай арасында якты дөньяга килде. Әти-әнисенең шатлыгы, ярдәмчесе булды кечкенәдән үк. 1970 елның 1 сентябрында безгә сыйныфташ булды. Авылда туып, үсеп, уку, егет кешегә ул үзе бер сынау. Нил югалып кала торганнардан булмады. Безгә дә бик якын, яхшы дус була алды. Еллар узды. 8 ел бергә укыганнар да тиз узып китте. Аннан калган еллар безне айырса да дуслыгыбыз югалмады, таралмады. Нил СПТУны бетереп, шин егетләр һөнәре алды, шофер булды. Күбебез шит якларга таралсак та, Нил матур иттереп армия сафларына киткәнче колхозда үзенең авылында яңа мастекта шофер булып эшләде. Армия сафларының да көне җитеп, 2 ел Венгриядә из китәрлек егет булып хезмәтен үтәп кайтты. Хезмәт иткән егеткә барча юллар, ишекләр ачык иде. Шулай булгач, Нил үзенең яраткан һөнәрен дәвам итеп, безнең районда яшәп, озак еллар почта элемтәсендә мөдирне шофер булып йөртте. Үзенең техникасын бик яратып, пөхтә тота. Димәк, үзенең эшен бик ярата, ихлас белән эшләп, дәрәҗәле кеше булды. Хәзер дә ул эшләп йөри. Бүген без сыйныфташлары Нилны 60 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез. Нил, сине туган көнең белән котлап, иң изге, матур теләкләр юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Туар таңнарың тыныч, саулыгың нык, гомерең бәхетле булсын. Балаларыңның, хатыныңның, оныкларыңның, туганнарыңның, якыннарыңның, дусларыңның игелеген күреп яша. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәвеңне телибез. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанышлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Шин йөрәктән котлавыбыз җыр булып сиңа барсын. Бүген бәйрәмең гомергә истәлек булып калсын. Котлы булсын, ямьле үтсен матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән җыр һәм теләк бәйләмен. Хөрмәтле Нил Хусайнович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Айдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, шын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, шын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле,
булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Дуслардан була бүләк.